Китерге туры килгән балаларны. Булгалы инде, безнең бит эшебез шундый. Күбрәк инде әнисе Рәзилнең кайнанам килеп булыша безгә. Ул Башкортстанда тора бүгенге көндә, Тәтешле районында. Ерак араларны якын итеп поездга утыра да килә. Шуңа күрә безнең һәрвакыт ярдәмчеләребез җитәрлек, Аллага шөкер. Ул яктан бәхетлебез. Әнә шу Күбрәк концертлар булса, еракка барырга кирәк булса, берничә көнгә әни килә ярдәмгә, шулай минем сеңелкәшем килә ярдәмгә, шулай рәхмәт. Дуслар, рәхмәт әйтәбез Рәзилнең әнисенә һәм сәламлыйбыз ТНВ телеканалындагыларны. Луиза Зефер, бик зур рәхмәт безгә сүз биргәнегезгә, чөнки без узган чыгышта рәхәтләнеп бисәк, монда инде баянга кушылып җырлаячакбыз. Рәзил Камалов, Рәфина Ганиуллина, Сөләйман Камалов һәм кичкенәләре әле качып кына тора. Онысы да бүген безнең белән сөйләшәбез, җырлашабыз һәм иң беренче сүз итеп сез соңарып кына безгә килеп җиттегез. Сайлауларга бардыгызмы? Бүген ял көне барыбыз да барып кайттык күмәкләшеп. Ял көне иртә белән эш юк. Көн матур, кояшлы, бәйрәм рухы сизелә. Аннары соң ничектер сайлауларда да бик күп кешеләр менә чиратта торырга туры килде. Әле шунда әйтеп үтәргә кирәк, Сөләйман бүген иртә белән инде ТНВ телеканалында барып кайтты. Анысына да җитеште. Сөләйман, сиңа ничә яшь? Әйдә үзең белән таныштыр әле. Сөләйман Камалов сөйли безгә хәзер. Минем исемем Сөләйман, миңа 9 яшь. Сиңа 9 яшь булса да, синең инде энеләрең дә бар. Энеләреңә ничә яшь һәм исемнәре? Әйдә таныштыр әле. Айтуганга 4 яшь, иң бәләкәйсе Муса, аңа 2 яшь. Син иң олы абый буларак усалмы? Аларны ачуланасыңмы? Уенчыкларны җыеп куйра кушасыңмы? Бәйе, иногда тыңламый бар, но иногда мин аларны сыйландырам тәмлешкәләр белән. Җай таба. Җай таба. Кайчан мине тыңлыйлар. Әти, әни, кайсысы усалрак? Кайсысы ачулана сезне? Ачуланмый. Тыныч кына хәл итәсез барысында. Иң яраткан ризыгың менә әниең пешерә һәм сез гаилә белән җыелышасыз. Нәрсә әни тәмле итеп әзерли сезгә? Бәрәңге буламалы. Белән? Ит. Айтуган. Айтуган киләле синдә иде. Айтуган да бүген безнең белән ул әле оялып кына һәм Рәфина шуны әйтте. Сөләйман усал түгел, ул ди ипле генә, тик менә ди Айтуган безнең усал бөтенебезне җыеп йөртә диде. Шуңа күрә ул читтән генә карап тора безнең. Алар теге карыгына ничегрәк? Ничегрәк барда яхшымы монда? Күзәтеп кенә йөри әле ул Аны безне. өчен яңа обстановка әле бу. Шулаймы?